Хайырлы иртә, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Гөлназ Ибрахимова. Бүгеннән, ягъни 26 июльдән 28 июльгә кадәр Зөядә Россиянең рухи бердәмлеге дөньяга юллама фестивале уза. 16 августтан 18 августка кадәр ул Болгарда дәвам итә. Россиянең төрле төбәкләреннән 12 хор чыгыш ясый. Балалар өчен остаханәләр һәм халык уеннары белән зур программа әзерләнгән. Фестиваль көннәрендә Казан Федераль университетының Лобачевский исемендәге фәнни китапханәсе һәм Казан православие руханилар семинариясе китапханәсе белән берлектә әзерләнгән рус рухи җырчы мәдәнияте, китап һәйкәлләре һәм тикшеренүләр дигән күргәзмәне дә карарга була. 16-18 августта Бөек Болгар музей тыюлыгында фестивальнең дәвамы. Фестивальнең 2 мәйданчыгында да каллиграфия буенча мастер-класслар оештырыла. Балалар өчен «Легенды о Болгере» фильмы премьерасы, «Ачык һавада» Кара Пулат операсы күрсәтелә. Бүген Коръәнне иң яхшы укучылар БРИКС илләренең изге Коръән премиясе тәмамлана. Рухи ефәк юл 5-нче халыкара фәнни дини конференция узды. Россия һәм чит ил мөселман дин белгечләре һәм дин әһелләре анда дини кыйммәтләрнең әһәмияте турында фикер алыштылар. Монда тәрҗемәче кирәкми, дин барысын да берләштерә. Изге ефәк юл Россия, Гарәп әмирлеге, Иран, Бразилия, Кытай, Хинстан һәм башка илләрдән дин әһелләрен җыйган. Төп темалар арасында мөселман өммәтен үстерү. Наши современные реалии в Объединенных Арабских Эмиратах, надеется, существует более 200 национальностей, и в Российской Федерации, состоящей из 89 федеральных субъектов, требует нас черпать вдохновение в нашем культурном наследии и религиозных традициях. Быел БРИКС саммиты алдыннан очрашу урыны итеп Казанны сайлыйлар. Казан Бөек Ефәк юлындагы тарихи мөһим нокта. Аның аша Кытайны көнбатыш белән бәйләүче сәүдә маршруты уза. Значительную роль в интеграционных процессах построения в нашей стране общества межрелигиозного мира и согласия, а также укрепление братских связей между верующими играет духовенство. Бөек Ефәк юлы проекты 2016 елда ук старт ала. Башланган урыны Кытай Халык Республикасының Урумчи шәһәре. Татарстанда конференция 2нче тапкыр уздырыла. Безнең динебезнең дә байлыгы һәм бары тик ислам дине генә түгел, безнең БРИКС илләрендә яши торган диннәрнең рухи ягында онытмаска кирәк дигән максатны этәрү булды. Только на основе взаимоуважения и принципов свободного сотрудничества возможно наше дальнейшее существование. В обеспечении устойчивого развития общества как такового. Они являются основой для формирования культурно-исторического наследия, укрепления национальной идентичности и поддержания мирного существования на просторах Большой Евразии и всего мира. Галимнәрдән мастер-класслар, лекциялардан тыш, заманча социаль мәсьәләләр буенча да фикер алышулар була. Алия Галиуллина, Алия Хафизова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Казанда ВИЧ-инфекцияга бушлай һәм аноним экспресс-тест тапшырып була. Табиблар Горький исемендәге паркта трудовые резервы стадионы каршында кабул итә. Акция көндезге сәгать 1-дән кичке 5-кә кадәр бара. Социаль хезмәткәрләр консультация бирә. Проект гражданлык җәмгыятен үстерү өчен алынган Татарстан гранты акчасына гамәлгә ашырыла. Чаралар Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгының СПИД һәм йогышлы авыруларны профилактикалау һәм аларга каршы көрәш буенча республика үзәге белән берлектә оештырыла. Буа районының Исәк авылы көннән-көн үзгәрә. Әле кайчан гына күркә сыер фермалары ачылып эшли башлаган иде. Бу җәй авыл тагын да җанланып китте. Сәбәбе нидә икән? Исәктән Мөршидә Җихан репортажы. Тирән тамырлы тарихы бар дип әйтеп булмый Исәк авылының. Әмма гомер бакый хезмәт сөючән, үз максатына ирешүчән халык яши биредә. Әлеге авыл 1686 елдан мәгълүм. Халык саны рус-татар земство мәктәбе ачылган чорда 1200-дән артса, хәзер әлбәттә шактый кимегән. Әмма шөкер бар. Хан шундагы җитта тордым, мин шушы авылда туып үстек, шушында калдык. Исәк авылы матур, тату яшәдек, гомер буе. Авылда эшләгән кешегә эш бар. Яшәп була, Аллага шөкер. Минем 2 малаем авылда, икесе дә фермерларда эшлиләр кырда. Гөлнур апа авылның элеккедән Махыш дип йөртелгән урамында яши. Алар өеннән ерак түгел өр-яңа йорт өлгерткәннәр.
Демәк, җир кеше тарта. Әйтәләр бит әле, җан тартмаса, кан тарта дип. Күрәсең, яши дөньяны күбрәк таныган сайын кеше нәсел, нигез тамырлары кадерен күбрәк аңлый башлый. Искечә Шәрәбә, хәзер яр буе дип аталган урамда Закировлар нәселе яшәгән кичкенә генә йорт бар. Анда авылның ак әбисе Гөлбахар апа яшәп бакыйлыкка күчкән. Аның вәсиятен үтәп, йозак нәсе нигезгә җан кергән. 60 жыл инде мин монда кайтып торам. Жыл сайын. 60 жыл. Міне шушы жертны инде апа бик матур үзе дә карады. Миңа да кушты шулай. Кызым ди, бу жертны ташламагыз. Кайтып шунда балаларына кайтып, нукларыңна ап кайтып торырсыз диде. Гөлнур апа Мәскәүдә яши. Исәккә кызлары Елена һәм Римма белән җәйләрен генә кайтып йөри. Балалары белән авылда төп нигезне битермәскә, яңартырга киңәшләшкәннәр. Эш мунчадан башланган. Быел инде җир җимертеп 2 катлы йорт төзеп яталар. Кызы төп прораб дисәк тә була. Елена профессиональ спортчы. Америкада яши. Аның үзенең шәхси акробатика студиясе бар. Бу аның матди чыганагы, әмма рухи чыганак авылда. Исәктә ди Елена. Хоть я и живу там уже больше 25 лет и работаю. 25 ел читтә яшәсәм дә миңа Исәк авылы бик якын. Мин монда җәйләрен кайтайдым. Бу безнең нигез оябыз. Гөлбахар әбидән калган өйне дә сүтмибез. Истәлек булып калсын. Минемчә безнең авыл ул җәннәт бакчасы кебек урын. Балаларыма да бик ошый. Еленаның тора-бара җәйләрен генә түгел, озаккарак та кайтырга теләге бар. Авыл үзгәрә, мөмкинлекләр арта ди. Мне кажется, Исәктә яшәүче кешеләр дә бик гади, ярдәмчел, әле авыл рухы сүнмәгән. Елена хаклы, Исәктә үзгәреш чоры. Міне монда мәчет, монда азан әйтәләр. Монда миңа бик күңелле, минем монда күңелем жал итә. Бу урамда 4 гаиләгә яңа йорт төзелеше бара. Аннан тышта Исәктә туып озак еллар Тат Агропромстрой оешмасын җитәкләүче абруйлы шәхес Ирек Закиров башлангычында мәктәп бинасының бер ягында авылга кайтып яшәргә теләүчеләргә фатирлар төзелде. Исәккә илтүче юлларда да эш кайный. Күрше Әнкәбәдән 3 чакрым тирәсе юлга асфальт түшәлә. Заманында нәкъ менә шул юлсызлык авылдан калага китәргә мәҗбүр иткән иде бит исәклеләрне. Халык теленә Исәккә тиздән мәдәният йорты да салына дип кергән. Халык әйтсә, хага әйтә ул. Менә шул клубында салдырсалар, бик әйбәт булыр яшьләргә. Мәдәният йорты ачылу халыкара класслы спорт мастеры Мисс Рок-н-ролл Россия исеменә лаек булган Еленага үз студиясын Исәктә дә ачарга этәргеч бирер бәлки. Норт Майами Биштан Исәкнең кай җире ким? Фәрит Җәләли, Мөршидә Җиһан, Татарстан яңалыклары. Яшел үзәндәге ачык һавада урнашкан Татар авылы музеенда 1 августтан 10-на кадәр көчле традицияләр проекты эшли. Проект барышында 7-14 яшьлек мәктәп укучылары өчен шүлмәк, тимерчелек эше, калфак әзерләү буенча бушлай мастер-класслар үткәрелә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнада яңалыклар чыгарылышы тәмам. Эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Имин уңышлы көннәр телибез. Мине җитәкләгән аңгым белән җаным, әйтерсең дә алар кишем белән таңгым, әйдәп бара көчле, ихтиярлы аңгым, йөрәмен аңга, зур минем адым, аңга кирәк зур эш, аңга кирәк уңыш, мин бәхетле һәм шат, иркем минем сулыш, әнигә соң бик яшь, җаным бәргәләнә, исе китми аның данга, мәртәбәгә. Сулкылды ул елый, үзгәләнә кайчак, таба алмый тынычлык, дөньяларны айкап, ишетә ул һәрчак халыкның моңзарын, күрә ул үксезләр, ятимнәр дә барын, бер миндә бер тәндә сыйшалар алар, аңгым тоймаганны, бәлки җаным аңлар, аңгым белән җаным алга алып бара. Гөлләр белән гөлләр артта калып бара.